Булгарның үзәк урамы буйлап бүген халык ташкыны агылды. Алар батыр якташлары Евгений Николаев белән Олег Бильбасовны соңгы юлга озаталар. Евгенийга 41 яшь булган. Бакуда туып үсә, Ульяновскида укый, өйләнгәч гаиләсе белән Булгарга күченәләр. Ике баласы калган. Бик тырыш, йорт җанлы иде диләр. Электрик булып эшләгән, гел якыннары өчен җан атты дип искә алалар. Беге бер кеше иде. Милләтне аермады. Әнә мин татар, һәрвакыт мен белән татарча. Үзе чуаш милләтеннән мисала. Күрешербез дигән иде, насыйп булмады инде. Буквально перед тем, как он погиб, он звонил. 27 июньдә халәк булыр алдыннан шалтыратты. Хатынына да бар да яхшы диде. Безнең белән аралашыр өчен гел мөмкинлек эзли иде ул. Евгений Николаев СВО зонасында Олег Бильбасов белән хезмәт иткән. Аңа да 41 яшь була. Якыннары күңеленә ул олы йөрәкле кыю булуы белән кирип калган, яу кырында күрсәткән каһарманлыклары өчен вафатыннан соң икесенә дә батырлык ордены бирелә. Аларны бүген туганнарына тапшырдылар. До последней минуты были верны своему воинскому долгу. Алар гомерләренең соңгы минутына кадәр хәрби антларына тугры калды. Гомерләрен илебез һәм аның киләчәге өчен бирделәр. Каһарманлыклары мәңгегә безнең йөрәктә калачак. Разделяем горечь утраты. Примите наши искренние соболезнования. Бүген Спас районының Ким авылында да ике герой белән хушлаштылар. Александр Усов тумышы белән шушы авылдан. Ул мото укчылар батальонында командир була. Аңарчы Юхиди идарәсендә инспектор булып эшләгән. Если он что сказал, он свое слово сдержит. Гел сүзендә торып әйткәнен эшли торган кеше иде ул. Киң күңелле итеп тәрбияләргә тырыштык. Шушы сыйфаты өчен аны барысы хөрмәт иткәндер дип уйлыйм. Иван Туров СВОга кадәр Төньяк Кавказдагы бәрелешләрдә катнашкан, атучы булган. Хәзрәти әнисе өчен чын горурлык үрнәге. Чөнки егет әтисе юлын дәвам итеп батырлык күрсәткән. Я пограничник, он в Карачаево-Черкесии пограничник. Так что... Гордитесь? Конечно. Очень. Что смог, он сделал для Родины. Дүртесенең дә гомере бер көндә 28 июньдә әзелгән. Дүртесе дә соңгы сулышка кадәр туган иле кушканча хәрби бурычка тугры кала. Аларны туган як зиратларында залплар яңгыратып җирләделәр. Спас районыннан Рүзәл Шарипов, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы.